Тракторчылар Фаил Камалетдинов, аның кул алмашы түнгі сменада эшләүче Илнур Халиуллин, Игорь Семибратовның шәшү комплексларын безнең төшерү төркемебез басуда очратты. Шәшүчеләр 188 гектарлык кырга төшәргә әзерләнә. Бункерларга ошлама тутыру белән мәшгуль. Бер сменада бер шәшкешкә куелган норма 40 гектар. Егетләр аны арттырып та үти. 12 сәгать инде без моңа иде. Көндезге сменада, тәнге смен битен үзенә 40 гектар норма үзенең не буенча. Расынка буенча. Жер әйбәт, әлгәрә уже киеп бара җирләр. Ничек булса да тарашып, тизрәк ырдыкларны җиргә кертеп калырга кирәк. Удобрен сиеп баралар, алдан. Аның артыннан штормнар уже удобрен каплап, алда зур трактор шторм тигезләп бара җирне каплап, дымна саклап тарашында. Без алар артыннан чәчеп барабыз инде. Шәшү комплекслары кырга төшкәнче Иван Антонов заманча техникасында җирне эшкәртеп, йомшартып бара. Хуҗалыкта татлы тамыр чәчәсе җирләрне көздән үк ашлама кертеп әзерләп куйганнар. Чегендерге була торган башларны көздән үк әзерләдек, углубление белән һәм минеральное удобрение, фосфорно-калийное удобрение керттек. Хуҗалыкта шикәр чигендерен чәчү өчен 2 звенога 4 чәчү комплексы куелган. Бүгенге көнгә ул 500 гектардан артык чәчелгән. Хуҗалык буенча шикәр чегендере планлаштырган 3240 гектарында хәзер яз көне инде чәчер алынган эшкәртү техникасы алынган. Без кертәбез удобрение, минеральное удобрение. Минеральное удобрение, сложное удобрение 2 центнердан и аммиачный селитра 150 килодан 1 гектарга инде. Бүгенге көнгә районда чәчүлек эшләре 4000 гектарда башкарылды. Шикәр чигендереннән тыш майлы һәм азык культураларын чәчү планлаштырылган. Техник культуралар 5400 гектарда. Шикәр чигендере планлаштырылган 4600 гектарда. Кукуруз насилос планлаштырылган. Кукуруз бертегешен 2500 гектарда һәм 10000 гектар артык безнең көнбагыш. Бүгенге көндә хуҗалыклар планлаштырдылар. Һәм кайбер хуҗалыкларда рапс белән горчица культурасы чәчеләчәк. Сөләйманов хуҗалыгында язгы кыр эшләре 21% башкарылган. Барлык мәйданнарның 3200 гектарында чәчелгән. Хуҗалыкта күп еллык үләннәре минераль ашламалар белән тукландыру тәмамланган. Хәзер уҗым культураларын тукландыру һәм дым каплату бара.